Мыңнан күпір ясап, ораларны бәйли, жырыбыз. Шүкір Құдай, жан, қан тартқан жерге алып келді мұңлы юлыбыз. Саумы халқым, сиңа сірдәш болсын, біздің йөрәкләрнең хисләре. Бу жаныбыз синнән илһам ала, Казанымның мұңлы кичләре. Hürmetli milletdaşlar, sizge Bашкортстан халкыннан ялкынлы кайнар сәлам алып килдек. Һәм үзебез белән чынлап да үзебезнең Башкортстанда яшәп иҗат итүче татарларның чын асылларын сезнең хөкемгә бүген чыгарабыз. Беренчедән безнең Башкортстан язучылар берлегендә эш телдә иҗади тәдбир әйтеп бит инде менә Нурлан Ганиев. Татар телендә иҗат итүче язучылар 51 кеше әгъза булып тора. Һәм әлеге дә баягы біз Башкортстан татарлары Казаннан башка чынлап та яши алмыйбыз. Күпләребез сезнең Казанга китеп, үзләрен сезнең оешмага әгъза итеп кабул ителәләр һәм үзләренең анда китапларын чыгарып, безне әзрәк көнләштереп, безне узып китәләр. Тик шуңа карамастан без матур гына үзебезнең тормышыбызда яңа үрләр яуларга тырышып, китаплар чыгарабыз. Хәзер инде Башкортстан китап нәшриятына гына күз тотып ятмыйбыз. Анда безнең спонсорлар ярдәмендә дә һәм элекке Сәгыйть Рәмиевлар кебек бай, хәлле татар кешеләре дә барлыкка килде. Алар безгә китап чыгарырга ярдәмләшә. Елмаюга нәрсә җитә? Елмайган кеше матур. Шингән гөл дә елмаюдан кабаттан чәчкә атыр. Минем кулда власть булса, нишләргә белер идем. Я елмайык дип язылган плакатлар илер идем. Тагы әллә ничә төрле әмәлен табар идем. Елмайып сөйләшкәннәргә медальләр тагыр идем. Елмаймаган түрәләргә штрафлар салыр идем. Налогында икеләтә, эшләтә алыр идем. Шулардан соң илдә хәлләр 40-ка яхшырыр иде. Елмаюлар арткан сайын дөнья яктырыр иде. Җыен тузга язмаган сүз телгә килә шул чакта. Бигрәк тә шул чакта, кулда власть юк чакта. Хәерле кич, шул кадәр мактауга үзем дә ышанып куйдым. Рәхмәт, без сезнең кырга ашкынып килдек. Фәния безнең фикерләрне әйтте инде. Шушы чараны оештыручыларга иң беренче рәхмәт әйтәсе килә. Һәм Башкортстан ягыннан, һәм Татарстан ягыннан. Кичә бигрәк тә кичә оештырылган кайнар язучылар, Татарстан язучылар берләшмәсендә кайнар диспут өчен үзебезнең Татарстан язучылар союзы рәисе Рафис Корбанга һәм башка оештыручыларга рәхмәт, һәм бөтен чараларны оештыручыларга. Без бүген һәм кичә бик күп чараларда катнаштык. Тукайга багышланган шигырьләре безне укыдык. Тукайның тууына 130 ел тулуга без Тукай турында безнең шундый чараларыбыз бар дисәләр дә, без Уфада үзебезнеке итеп, бөтен татарлар кебек үзебезнеке итеп, һәр чарада, һәр мәктәптә, һәр китапханәдә, һәр шәһәрдә, һәр авылда ул чараларны үткәрәбез. Синдер Казан тумасам да, сикри кешен тоя үзенде, ата-бабам туган җире, туган халык исендә. Ата-бабам туган җире, туган халык исендә. Казан, Казан, шәһри Казан, һәр татарга син Казан. Шәй канатың бар милләткә, яңгырасың